Тапшыруыбызны алга таба атлатабыз һәм экраннар алдына Иске Кулатка эшчеләр поселогында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Зөлфия Расим кызы Азизованы чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек матур юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Илнар, килене Дания, кызлары Лилия һәм Алсу, оныгы Ясмина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1968 елның 13 гыйнварында якты дөньяга безнең яраткан әниебез һәм әбекәем аваз салган. Әниебез безнең таң калырдай уникаль шәхес. Аның күңеле шул кадәр матур, акыл зиһене сокландырырлык. Шуңадыр аның янәшәсендә һәр вакыт күп дуслары. Без аңа сокланып, аннан бары үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Әнкәйнең йөзеннән елмаю бер генә дә китми сыман. Аның авыр чагында да ул безгә карап елмая, алга таба яшәргә көч исти. Кадерлебез, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмен, юбилеен белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен әниебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанышларның иң олысы. Сабыр хылыклы, тырыш, булдыклы, уңган, хөрмәтле кеше булып бүгенге көнеңә килдең. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә иясин. Сиңа хәерле озын гомер, көрәштәй нык сәламәтлек, бәхетле тыныч тормыш, шатлыклы көннәр телибез. Озак еллар безне шатландырып, бала аныкларыңның рәхәтен күреп, муллыкта, тынычлыкта, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Бүгенгедәй изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Рәхмәт әнкәй, тудырганың өчен. Аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмиллах дип син шатланып уян гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын. Шатлык тоеп типсен йөрәгең. Авырлыклар сине урап үтсен. Кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Балаларым дия безне кадерләп үстерәсен, бигрәк матур син әнкәебез күзләр тия күрмәсен. Безнең әнкәебез кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Өебезнең нуры бит син, рәхмәт яусын үзеңә. Бәхетле без әнкәебез син булган өчен генә. Безнең назлы әнкәебез кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Хөрмәтле Зөлфия Расимовна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Кояштай көләм, син елмайганда, күңелем елмая.